Галиаскар Камал исемендәге театр ул безнең Татарстаныбыз өчен шуның хәтлем кирәкле театр. Безнең милләтебезне саклый торган, телебезне саклый торган, моңыбызны. Бу театр данлыклы театр. Анда шул хәтлем менә зур артистлар эшләп киткәннәре дә һәм хәзер эшләгәннәре дә. Аларны чын күңелдән барысында бөтен театр хезмәткәрләрен һәм артистларны менә шундый зур юбилей белән котлыйсым килә. Ничек менә бу театр бүгенге көнгә хәтлем балкып тора, татарның күңеленә кергән, йөрәгенә кергән театр. Киләчәге дә менә шундый булсын. Халык бу театрдан бер кайчан üzülмәсен. Яратып һәм халыкның зәвыгын тәрбияли торган. Менә бу театр инде аның миссиясе бик зур безнең милләтебез өчен. Шуның өчен мин телим барысына да исәнлек, саулык һәм менә шундый уңышлар. Кая барса да бу театрны беләләр. Чит илдә дә хәзер беләләр инде. Финляндиягә барган чакта булды бу театр белән. Мин инде күп еллар менә шулай рәттән ул Сарымсаков заманында исемдә. Аннан соң инде Марсель Хакимовичлар белән дә бергә аралашып. Театрның мин әйтер идем, коллективы да шундый менә бер-берсен яратып. Без үрнәк алабыз бу театрдан. Ничек менә үткәннәрен сакларга һәм киләчәкне сакларга. Бу театрдан хәтта көнләшеп, мондый театр юк безнең республикада, ул бердән-бер шундый, безнең милли театр. Чын күңелемнән котлыйм, уңышлар телим киләчәктә.